Хайырлы сәгатьтә хөрмәтле минем яраткан Туган тел телеканалының тамашачылары. Эфирда мин Роза Хайруллина, сер итеп кенә тапшыруның авторы һәм алып баручысы. Бүгенге безнең тапшыруыбызның кунагы искиткеч сәләтле, тырыш, уңган, булган, популяр җырчы Альбина Килдиярова. Бүген аның иҗат итүенә 20 ел тулу уңаеннан юбилей тантанасына, концертына без аның эшләргә зур теләк белән килеп җиттек, дусларым. Шуңа күрә телеэкраннар янәшәсенә һәрвакыттагыча сезне якынрак килеп утырыгыз дип дәшәм. Матур, җылы тапшыру сезнең игътибарга. Альбина Килдиярова үзе минем һәм сезнең каршыгызда, хөрмәтле тамашачылар, карагыз әле, иң искиткеч образ. Шуннан сүзе башлыйсы килә Альбина, әлбәттә котлаудан башлау дөресрәк булыр. Бүген синең юбилей тантанаң белән ихлас күңелдән үзе безнең Туган тел телеканалының коллектив исеменнән кайнар котлыйбыз. Теләкләрне соңрак әйтермен. Вакыт шикле, тизрәк синең хәлең, кайфың белән килә концерт башыннан. Эй, Роза! Хайырлы сәгатьтә хөрмәтле тамашачылар, ысынлаптан нык тулкынланам, чөнки бу минем өчен тамашачыларым алдында бит инде ниндәйдер баһа һәм инде шулай ук үземне күрһәтү 20 ел буена ниндәй хезмәт күрһәткәнмен тамашасыга, шуны бүген күрһәтәсәкмен, хөрмәтле дуслар. Шуның өчен нык тулкынланам. Ысынлапта бу минем өчен зур байрам. 20 ел сәхнәлә. Бак тиһәң, әйләнеп караһаң, 20 ел вакыт үтеп киткән. 2006 елда беренче тапкыр сәхнәләргә аяк баскан идем. Ошы быелгы ел минем өчен юбилей елым. Һәм мин бәхетле кешемен. Субханалла, бәхетеңә күзләр тимәсен, Альбина. 2006 елның үлем мин син профессиональ сәхнәгә беренче тапкыр аяк баскансың. Беренче тапкыр менә гомумән үз тормышында сәхнәгә баскан мизгелләрне хәтерлисеңме? Кайчан һәм ничә яшьтә булды ул? Ул мәктәптә укыган вакытта. Унан да алда мин өйдә бәләкәй сакта күлмәктәр киеп, күршеләрдә яшәгән вакытта 5 күлмәк кием дә икән, 5 җыр йырлайм ди. Менә шул вакытта минем уже сәхнәлә сыгып йырлай торган теге нейләрем булган, талантым булган. Теләгем һәм шуны әсәем һөйләй инде бит. Һин бер күлмәгеңдә йырлап бетәһәң дә, сисәһәң дә икенче йырлай ди. Ул икенче күлмәгеңдә сисәһәң дә өченче киелгән бит астан уже. 5 кат күлмәк киям. Син аны катлы-катлы итеп киеп куясың да? Катлы итеп киеп куям да икән. Менә шулай итеп ул вакытта мин башым эшләгән. Ничек итеп сәхнәлә тиз генә күлмәкләрне алмаштырырга. Һәм күлмәк алыштырырга, күлмәкләрне яратуың да бәләки чактан булган. Әйе. Шуңа үзем күлмәктәр тегәм, менә бүгенге көндә лә инде үзем теккән күлмәктәрне киеп сыгам. Барысы да үзең теккәнме бүген, Альбина? Бүген барыгы үзем теккән. Күзәтеп китербез әле, үземә дә кызыклы, чөнки миңа Альбина теккән, үзенә теккән күлмәкләр бигрәк тә ошый. Менә син үзеңә генә тегәсең, Альбина, тегү турында сөйләшеп китә башлагач инде. Башкаларга да заказ буенча эшлисеңме дип сорасым килә. Заказ буенча эшләргә куркам. Ничектер кешегә бит инде туры килтереп тегергә кирәк, һәм инде кешенең нидәрне үтәргә кирәк дигәндәй хораларын. Шуңа бәючләремә тектем. Бүген алар инде мин теккән кайбер киемнәрнең элементлары булачак. Биючеләргә килгәндә, мин инде беләм, бүген бик күп бию коллективлары катнаша. Кемнәрне чакырдың һәм ни өчен син аларны бүгенге үзеңнең юбилей концертына чакырырга булдың? Минең инде әлбәттә ысынлап та күп биючеләр катнашасак, Девития бию ансамбле, улар инде Димбиктәндә мин яшәгән ердә шулай ук шөгыльләнәләр, улар белән күп еллар бергә эшләйбез. Нисәмә еллар улар кызлар мине гел һәр вакыт шул биюләре белән йырларымды матурлайлар сәхнәлә, һәм быел балалар студия бит ул. Унда балалар шөгыльләнә. Уларның инде укытучылары үтеп беткән. Улар үзләре хәзер балалар белән шөгыльләнәләр. Шул балалар киләләр һәм инде күптәнән шул 2006-2007 еллардан бергә эшләгән Гранде бию ансамбле шулай ук бүген минем менән булачак. Һәм яңырак үземнең кызларым, биюче кызларым Эра бию ансамбле.
Башкортстан концертлар залында юбилейы уңайыннан оештырылган матур концерты башланып китте. Без инде яраткан хезмәттәшебезгә, сәләтле, талантлы, популяр җырчы кызыбызга уңышлар телибез. Җиңеллек белән бүген үзенең тугры тамашачыларына бирәсе килгән моңнарын, бүләк итәсе килгән җырларын аңа җиңеллек белән насыйп булсын тапшырырга, бүләк итәргә. Альбина, без сине яратабыз, котлыйбыз. Сәр итеп кенә тапшыру үзенең эшен дәвам итә. Хөрмәтле тамашачылар, минем янәшәмдә Альбина Килзиярованың әниләре. Күпләрегезнең инде хәзер нинди сәер сүз әйтте Хәйруллина әниләре дип, шундый ниндидер икеләнү хисләре уянгандыр күпләрегездә, аңлатып китәбез хәбарсында. Әнисе өчен табигатьтән әнисе Альбинаның Зәйнәп ханым һәм инде Янифә ханым. Сез хәзер ике әни кеше. Сөйләп китегез әле, ни өчен Альбина Килзиярованың тормышында ике әни? Зәйнәп апа, сездән башлыйк инде сүзне. Ни өчен дип шу больницага алыштырып шуга килеп чыкты инде. Һәм алыштырганнан соң күпме вакыттан соң билгеле булды Альбинаның сезнең кызыгыз икәнлеге? 3 елдан һуң алыштырып алдык. Ничек таныдыгыз, ничек булды соң, Янифә ханым? Менә шу Янифә белеп калып башта шулай дип нимештә берник алышындылар дип. Беде шанманым мин. Шанмай. Бер көнне туган кыз балаларны сезнең икегездә бер көнне сез кыз бала таптыгыз дип аңлыйм мин, дәйме? Һәм шунда инде балалар тудыру йортында аларны сезнең кызларыгызны алыштырып куйганнар, шулай бит? Ул балалар табып йорты дигәндә участковый больница ине, Красная Башкирия. Әдер түгел ине, Аскарда ремонт ине. Без экстренно гына барып, шунда капылгына бәпәйләнек инде. Белмәм, менә һөйләһәң озак инде ул. Теге балаларын уйламайбыз, тәүге балалар йөзендә күрһәтмәләр, уйламайбыз да бит инде. Шулай итеп, яңылыш теге бер артлыгына тугас, и биркаларла булманы алардан. Азак кына бирка индереп бәйләгәннәр. Шуннан шулай итеп, яңылыш ул белектәлә булмаган. Шулай итеп кына алыштырдылар инде. Шуннан алып кайттык балаларды, шулай яшәп ятабыз. Зурая килә. Шуннан уже теге уже бер яшь булуга теге балалар охшай бит. Без бер авылда бит. Бер урамда яшәйбез. Килен булып төшкән без шул урамга. Biz авылда кем-кемгә охшаган беленеп тора ала инде. Шуннан шул кешеләр әйтә башланар, һөйләнә. Без бит инде көтәбез, үзебез тәүге балалар яратып көтәбез. Шуннан ише уларга 1 яшь тулгайны, 2 яшь тулгайны, өйештәп сыктык яңа урамга. Сосед, күршеләр булып. Өйештәп сыктык, күрше булып яшәнник. Шуннан шул 3 яшьтә инде уйламаганда гына шулай итеп килеп сыкты. Үзебез дә белмәй калдык, алыштырырга туры килде. Ничә яшьтә инде сез менә тулайым алыштыгыз кызларыгыз белән аларга 3 яшькә. Сез 3 айда аңлаган булсагыз да, кызларыгыз алышынган икән, 3 яшькә хәтлек алайда үстердегез. Ул балаларды үзең көткәс бирүе кыен. Тәүге генә балалар нисек йөрәгеңдән хурып бирә. Бик кыен булды. Шуннан шулай итеп үсеп киттеләр. Менә мин хәзер улар үтеп китте. Кызларыбызга мин горурланам. Икеһе менән дә молодецлар 5кә генә укыналар. Актив булдылар мәктәптә. Акыллылар, тәүфиклылар. Без горурланабыз улар менән. Бәхетле генә яшәһеннәр дип уйлайбыз инде. Сезнең инде үзегезнең кызыгызның исеме ничек һәм ул бүгенге көндә нәрсә белән шөгыльләнә? Ул Гөлгенә Сибайда яшәй, укытучы. Английскийдан укыта. Мин бәхетле яңгы түгел, ярылып тора күңелем. Җырлау сәләте кемнән бирелгән икән Альбинага, Зәйнәп апа? Әллә апайымдар йырлай, мин йырламайм алай. Туганнардан димәк. Тугандардан апайым, ике апайым да ярдан. Халкы буенча кемгә охшаган? Әтисенәме, сезгәме? Әллә әйтәлмәйм аны кемгә охшаган икән. Мин охшаган икән белмәйм. Менә шу искиткеч тырышлыгы булганлыгы, ул бит әле сәхнә костюмнарында нык матур итеп эшли белә, тегә белә. Тегү сәләте сездәнме? Мине әсәем текте. Әсәем шулай тегүче була торган. Нимәне бу хала ул элек без немене хатып да булманы бит. Тегеп киделәр. Ул күлмәктә борынгы киемдәрдә нимәләрдә толып шуларлар истеге бултыра торган. Альбинага шул сәхнәгә килгән тәртип уйлайбыз.
Альбина Келзиярова төгү эшенә дә бик оста икәнлеген сез инде аңладыгыз, хөрмәтле дуслар. Менә әлеге мизгелләрдә дә сәхнәдә инде ул трансформер костюм, күлмәк дип әйтсәң дә һич агыш булмас. Королева сынындагы кебек, королева формасындагы, стилендәге кебек чыккан булса беренче чыгышына тиз генә өскөл ишегенә салып тапшырды да аның булышчыларына һәм инде менә шундый матур принцесса Курчак күлмәгендә калды. Шундый талантлы булганың өчен Альбина, без сине аеруча ихтирам итәбез, сокланабыз. Рәхмәт сиңа. Yollar bilan keldim, deb aytma bilaminni. Yuragimda yengagina biraminni. Сезнең каршыгызда Юнир Сагенбаев Альбина Келзиярованың юбилей концертында катнашкан аның кадерле кунагы. Юнир, хәерле кичләр. Аммагыда ассаламу алейкум. Альбина сезнең үзенең шундый матур кеше тамашасына, юбилей тантанасына чакырып, әйбәт сәхнәдә матур итеп дуэтта башкардыгыз, үзегезнең җырларыгызны бүләк иттегез. Гомумән Альбина белән танышлык кайсы проектта башланды, ничек башланды? Шундай моңлы матур ярсыбызның Альбина Келзиярованың менән очрашу безнең 2006 елларда башланып китте. Аллага шөкер, Гәлсәр һәм Дугас телевизион проектында. Унда бер төркем яшьтәр матур итеп килеп, катнаштык, бит конкурс багаз телевидениегә төшерәләр, шугатын тулкынландык. Без яшь кенә малай кызлар бит инде. Шуннан Альбина дәртлегенә йырланы, әле бында концертта йырланы, яшьлек язым дигән. Мәйтәм, Бәбиелдән шул хәттем матур, дәртле кызыкай килгән, бу, наверное, еңеп сыгыр дип уйланым. Исен мәгънәсендә икебез дә бер номинациялар еңеп сыктык, Өмет номинациясында еңеп сыктык. Шуннан өметле булып, Аллага шөкер, бүгенге көндә лә иҗат итәбез, бергә күп сәхнәләрдә, күп юбилей банкетларда бергә эшләбез. Шуңа рәхмәт шундай Альбинаның иҗаты өчен, шундай тогры тамашачылары өчен. Һәм Альбина дускайма теләктәр инде иҗат комары хуйнмәһен, шундай тогры тамашачылары булһын, һәр сак телевидениела балкып, туган телдә, быйстыла, һәр сак шундай тамашачылар, яңа йырдар иҗат итеп һәм шундай зур концертлар, проекттар булып торһын иншаллах. Альбинаны ысын күңелдән ошо улы байрамы менән котлайбыз. Альбина ул шухатлы тырыш, уңган, һәр ярдәм һорап килһәң, ярдәм итә торган кеше ул. Без уның менән 20 ел бергә эшләйбез. Артабанда бергә эшләргә язһын. Байрамың менән котлайм, Альбина. Бәхет, хатын-кыз бәхете, исәнлек, һаулык. Бәхетле бул. Яратам һине. Альбинага шул һаулык киләсәктә, шул тырыштыгына калмаһын, һау булып, уңыштар инде ел алга ынтылып, Дәүдин тырыштыгы бушка булмаһын инде. Тырыш. Шулай булды бүтән. Һау гына булһын. Альбина Келзиярова әлеге мизгелләрдә сәхнәдә үземнең шәхсән иң яраткан җырларымның аның репертуарыннан әлбәттә башкара Зита Гита, искиткеч башкарылыш, искиткеч моң безнең Альбинада һәм инде сәхнәдә искиткеч матур хин костюмнары кигән оста талантлы биючеләр. Көчле, бик сыйфатлы номерларның берсе. Альбина, котлыйбыз сине. Матур концертың, матур номерлары һәм иң мөһиме үзеңнең матур, яхшы ихлас энергетикаң өчен. Гомердар филүтә, әйдә бейеп калабыз Әлфия. Айыма диско данса. Айыма диско данса. Альбина Келзиярованы якташлары шул хәтле хөрмәт итәләр икәнлеген без күреп торабыз биредә. Янәдән тагын бер Альбинаның хөрмәтле якташы, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Альбинаның иҗатына, үзенә булган мөнәсәбәтегез белән уртаклашып китегез әле фикерләрегез белән. Biz mana 20 yıl boyu kuzatib turabız. Альбинаның үскәнен, кубанып турабыз уңыштарына. Biz аны бик яратабыз. Һәм калдырмай концертларына йөрибез. Күбеһле мына безнең якташларның концертларын ярата, мутлак рәвештә киләбез, катнашабыз. Һәм Альбина үзелә бик актив, безнең оешмага бик зур ярдәм килтерә.
Біздің еш концерттар ойыстырыла, яқтастар ойысмағында. Һәм біздің йондозыбыз зардың бірі Альбина. Birge beyler her yerge, birge bit kuvveti bire. Gerekmey, heyu, gerekmey, altın, yanımda bul. Mühabbetim, yaramı. Hey, hop. Журналист буларак, мин аны менә шул 20 ел беләмдер. Озна гәзитендә алар турында мәкаләләр дөнья күрә башлагач, оннан инде аның язмышы турында без Диләфрүз гәзитендә яздык. Ул вакытта инде мин Альбинаның 3 яшендә шулай алыштырганнар икән дип ишетеп кенә калдым да, Альбина сөйләр микән бу турыда дип бик борчылган идем. Һәм инде безнең мәкаләбездә ул ихлас, үзенең бала чагын, күңелендә кичергән хис-тойгыларын бүлеште. Мин шул вакытта аныңа карата һәм аның язмышына карата берчә соклану, берчә гаҗәпләнү хисләре кичердем. Һәм бүген дә мин аңа карап торам, ул чын мәгънәсендә менә шул үзенең искиткеч язмышы аны шундый көчле иткәнме? Әллә менә бала чагында гөлгенә булып, бүгенге көнне Альбина булгангамы? Мин аңарда ничектер менә ике холык күрәм. Аның турында шундый көчле, кыю, корку белмәс диләр бит инде. Ә икенче яктан карасаң, ул бик гади, сабыр, нык тыйнак. Аңа нинди генә менә үтенеч белән мөрәҗәгать итмисең, ул аны шунда ук кабул итеп ала һәм сиңа ярдәмгә ашкына, яисә инде менә ниндидер тапшырулар эшлибез, ниндидер безнең сәхнә артында мәшәкатьләр туамы, ул җиң сызганып беренчеләрдән менә алына, тотына, ярдәмгә килә. Аңа зур рәхмәтләрне белдерәсе килә. Һәм инде менә мин ихлас күңелемнән аңа бәхет телим. Бәхетле булсын, мәхәббәтле булсын, матур-матур җырлары белән куандырып торсын. Без аны бик яратабыз. Альбина, синең тырышлыгыңны без инде ассызыклап, әллә ничә тапкыр әйттек шикелле, тапшыру даими аның чынлап та шундый соклану хисләре уятканы, синең булганлыгың, уңганлыгың, тырышлыгың ул безне бөтенебез белән сокландыра. Син һәрвакыт акча эшләргә дә өлгерәсең. Син пандемия вакытында да бер дә югалып калмадың, Мәскәүгә китеп булса да эшләдең. Ә менә иң сәер юл белән акча эшләгән шундый бер хәлең исеңдәме? Иң сәер шул ковид вакытында маскалар эшләп хаттым бит мин. Бик кирәкле. Әйе, бик кирәк булды. Аны инде адактан хакы төшеп теге одноразовыйлар сыгара башлагандар инде. Шуннан һуң мин инде шуга вакытыга эшкә киттем. Чөнки йырларга ярамый, маркеттар ярамый инде бит инде. Шушы маска тегеп сатуың синең өчен иң сәер юл белән акча эшләү юлы дип исеңдә калды инде, бит. Икенче сәер юк инде. Сәер способлар дип әйтергә кирәк. Бармы синең тормышта фобияң? Нәрсәдән куркасың син? Менә кемдер караңгылыктан курка, кемдер биеклектән, ә синең ничек? Бердән дә куркмыйм. Әле уйлап торам. Вообще куркмыйм икән. Бигрәк шәп кешесең син чынлап та. Гел юлын таба беләм. Ниндәй генә ситуация булһа. Менә үзебезнең диләбез бик акыллы фикерләр әйтеп китте синең турында. Син чынлап та бер яклап шундый тәвәккәл, кыю, бер нәрсәдән дә курыкмый торган тырыш кешесең, әйме? Икенче яклап бит син шул хәтле һәрвакытта ихлассың. Син шундый җылы энергетикалы кешесең. Менә шушы ике якны бер Альбина туплаган, әйбет. Ә менә син үзең кайсы Альбина белән ныграк дус һәм кайсы Альбина белән ныграк син горурланасың? Кайсысы белән сиңа җиңелрәк? Миңа тырыш, кыю, акса эшләгән Альбина шулай ук охшай. Шулай да минең надлы гына берәйнең канаты астында гына булаһым килә. Генә шундай игътибарлы, назланып мына, иркәләнеп кенә. Без инде әкрен генә шәхсән шундый тормышка сорауларга күчәбез, әйме Альбина, чынлап та мин бу сорауны бирәсем килгән. Тамашачылар белә сер түгел, син аны яшермисең, син бит кияүдә булдың, әйбит. Аерылдым да, хәзер инде икенчесенә сыгырга куркам. Чөнки ничектер кияүгә сыгу минең өчен нык куркыныс. Нәрсәдән куркасың син? Ялгышырмын дип менә куркмайм дигән әйберләрдән бере куркам килеп сыкты хәзер. Кияүгә сыгырга куркам. Кияүгә сыгырга егеттер әллә ничектер күңелгә ятмай. Менә күңелгә яткан. Алар бармы соң очрашып йөрергә менә синең шулай артыңа йөрүчеләр бармы? Хәзерге заманда шулай ук бик авыр диләр табучы, йөрүче егетләрендә хәттәки. Авыр табуы шуның өчен үзең көчле булһаң, миннән дә көчлерәк егет кирәк. Бер егет бар. Нык көчле миннән дә. Шуны тотып алырга кирәк. Димәк, ул бар инде, горизонтта бар. Ага. Синнән дә көчлерәк булырга тиеш, тагын нинди сыйфатларга ия булырга тиеш ул егет?
Ул егет инде, әлбәттә, минең эшләгәнде көтеп утырырга тиеш түгел, үзе бөтен әйберде эшләргә тиеш дип уйлыйм инде. Мин аны куәтләндереп, янекәем, җаныкаем дип кенә эргәһендә кывандырып, канатландырып йөрергә тиешмен дип уйлыйм. Шулайрак минең күз алдыма килә. Рөстәм Шахбалов шулай ук Альбина Килдиярованы котларга дип ашкынып килеп җиткән. Белүебезчә, Альбина белән сезне шулай ук инде Гәрсә Сандугач проекты бәйле, шулай бит? Әлбәттә, менә һәр мин елдарын нисәнсе ел булган исләмәйм инде. Гомумән мин Гәрсә Сандугач проектында 2005-тән Альбиналар нисәнсе елдан икәнен исләмәйм. Оны инде әлеге вакытта уже русча әйткәндә не важно. Но менә бездә шулай дип сәхнә Biz Альбина менә якташлар бит инде, бездә шулай берләштерә, шулай дуслашып, бергәләшеп, бер-беребезне менә шулай итеп хөрмәт итеп эшләйбез, йырлайбыз, яңа йырлар өстендә эшләйбез, Аллага шөкер. Альбина белүебезчә, әле ул шулай ук җырларда иҗат итә. Сезнең репертуарда юкмы Альбина иҗат иткән җырлар? Юк, мин Альбинаның йырларын менә кызганычка каршы уже ничә ел сәхнәләмен, но йырлаганым юк. Мөгаен киләсәктә берәр йырын башкарырмын дигән өметтә әлбәттә калам. Гелгенә нимешләптер аның йырлары мине урап үтә. Ну, бер куркынысы юк. Вакыты гына җитмәгәндер әле. Вакыты җитмәгән. Һәр нәмәнең үз вакыты дип бушка әйтмәйләр. Шуга Алла бирһә киләсәктә берәр йырын башкарырмын дигән өметтә калам. Амин, насыйп булсын. Рөстәм Шахбалов Альбинаның шушындай матур юбилее уңаеннан аңа нинди теләкләр җиткерәсе килер икән? Альбинага инде. Мин Альбинага менә ысынлап та шундай матур иҗат байрамында минага теләп калыр идем. Иң мөһиме тамашасы һөю. Һәм дә һаулык. Менә сәламәтлек булһа, тамашасы һөю, менә сәхнәлә эшләгән кешегә тамашасы һөю булһа, ул иң бәхете менә шундалар дип уйлыйм. И һәм дә шулай ук уга яңа матур, мәгънәле матур йырлар йырлавын башкаруын теләйм. Ысынлап та уны яраткан тыңлаучылары уны гел генә көтеп алгандар аның яңа йырларын. Менә минең шундай уга теләкләрем, һәм дә әлбәттә ул сәламәтлек. И менә шулай итеп сәхнә түреннән төшмәй, гел генә йырлап, үзләренең тыңлаучыларын куандырып яшәргә язган. Аминов Айрат Зиннәт улы, Әбҗәлил районының хакимият башлыгы үзе килеп җиткән, ашкынып Альбина Килдиярованы якташын котларга, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Бүген бермәгәле карамай эшләрне ташлап, Альбинаның мондай матур итеп 20 ел концертына без килеп иттек. Получили большое удовольствие. Это она наша звездочка, маленькая звездочка, которая так ярко светит. Мы гордимся Альбиной. Мы ее любим, мы ее будем всегда поддерживать. Не разглядишь меня, друг мой, прощай. Я уплываю, и время несет меня с краю на край. Земфира Байбулдина үзе минем янәшәмдә басып тора. Земфира, инде сез беләсезме, бүген сезнең турында инде күпме кеше мактау сүзләре әйтте, хөрмәт йөзеннән, ихтирам йөзеннән. Шуңа күрә әйдәгез әле үзегез сөйләп китегез әле. Гәрсә Сандугач проектының җитәкчесе буларак Альбина бит инде шунда ачылып китә бөтен таланты белән, әйме? Менә аның килеп кергән мизгелләре, сезнең беренче фикерегез, мөнәсәбәтегез Альбинага карата? 2006 ел ине ул. 2006 ел яй айдары. Без хайлап алу туры менән Әбиялигә бардык. Аскар авылында. Шундук күзгә салынды. Менә шундый суслыгы менән оялып тормай ине. Тавышының тембрында нимәләр бар ине. Без электрик алдык. Үзе әйтмешләй 4 көн өстендә йөргән йыр ул. Тиз генә йырлап, тиз генә йырлайм да, тиз генә кайтып китәм. Эшем күп дигән көк йөрөйн ул. Менә шундый ул эшләп йөрөйне ул вакытта Яктыкүл шифаханаһында, культ массовый шунда ниндидер етәкче буларак инде. Һәм ул эшеннән касып кына килеп конкурста катнашкан ине. Без уны азак кына белдек. Без уйлайбыз, ул тиз генә йырланды, тиз генә юк булдыла куйды.
Шул хәлдә ул йөрүне Өфөгә конкурска. Беренче тур үтте, икенче турга килде. Без төрле язмалар, сюжеттар эшләйник, без шунда киләйне. Без адак белдек, ул һәрбер килүе ул эшеннән касып киткән. Попуткаларда, ниндидер машиналар табып үзенең аксаһына, ул нисә тапкыр уны эшеннән куабыз дигәннәр, наконец-то адактан куып куйдылар. Без шатландык инде, наконец-то Альбинаны куылды дип. Адак инде уны көлкө итеп, шундай анекдот итеп һөйләнек һәм 15 еллык иҗат кисәһен үткәргәндә Альбинаның Конгресс холл сәхнәһенә тап шул шифахананың элекке директоры килде. Альбинаны куган һәм Альбина уга сәхнәдән зур рәхмәт әйтте инде. Әгәр дә шул вакытта исемдә түгел, абзыйның шул вакытта әгәр дә ул кылмаган булса, ул нисектер тотынып кирип китә алмас иде. Менә үз эшмәкәрләр булып шулай калырны. Ләкин ул адак абзый сәхнәдән әйтте, "Ә мин беләйнем. Был тегендә лә эшләгәһе килә, монда ла эшлә, китергә лә курка, килергә лә курка." Уф, этләнеп бермә инде Альбина, бар кит, всё, мин һине увольняю дип әйттем тине инде. Менә шул һүздән һуң Альбина тулыгынча Уфага күсеп килде. Төрле йөрдә ул вакытта ятак табырга кирәк ине, тегендә монда эшләп, иң беренче сиратта ул үзенең егәрлелеге менән безнең күңелдә яуланы. Менә шундый кешеләр була бит. Кем идән ямин, кем кир ямин дип теге кыска, кем ашарга баша мин дигән, ул да шулай. Кем кайһы якка съемкага мин, кем шунда эшләй мин. Менә ул шундый ине. Шул тиклем эшкә әрһез. Бөтә тормышка уның карашы, ул теге еңел елпигенә карамай, ул төптән уйлай торгайны. Һәм уның йырлары ла, менә әлеге бүген беренче йырын йырланык Нурия Абдуллинаның. Ул шул тиклем, менә әле 20 елдан һуң уйлыйм, бер баласыга ул шундый йырды хайлаган. Әллә без хайлаштыкмы, ул үзе хайлаганмы? Ләкин ул шул йыры аша тамашасы күңеленә барып итеп төрле хит-парадтарда еңеп сыга ине. Нурия Абдуллина ышанып шул балага ошо йырын биргән. Ул шул тиклем истәлекле йыр. Һәм 20 ел ул әйтү генә анһат, 20 ел ул сәхнәлә тору, йырдар иҗат итү, тамашасының колагында яңгырап тору һәм тамашасы уга һәр кеше уны белеп, уның йырын күреп, йыр хүзлелеген, телен, шундый йыр теллелеген аңлап, уны үзенең юбилейларына алып барга сакыралар. Төрле иҗат кисәләренә алып барга сакыралар, төрле туй мәҗлесләренә алып барга сакыралар. Чөнки уның теле бай. Йыр хүзле, ул ихлас, күңеле бай, киң йөрәкле, уның энергетикаһы шундай теге ташып тора. Шуңа күрә менә бер үзе бәләкәй генә Альбина, ул әле ошо Башкортстан сәхнәһендә, Башкортстан концерт залының сәхнәһендә ул килеп сыга, менә шундай зур булып килеп сыга ул. Альбина Келдиярованың концерты искиткеч матур бара, дуслар. Әлбәттә, матур дәртле җырлар, искиткеч бию номерлары. Бүләкләр, котлаулар булар, барсы да инде тамашачыларның да күңелләренә хуш килә. Альбина, афәрин сиңа. Киләчәк тормышындагы шундый үзең кебек матур булсын, чәчәк атсын. Бик нык хөрмәт итәбез сине. Әйдә, син менә үзең турында гына сөйләп китә. Менә сине белмәгән кеше әйме, Альбина Келдиярова кем ул, нинди ул дисәләр, син өч сүз белән ничек үзең тасвирлап бирә аласың? Ябай, шук. Әйдә тия. Әйдә тиергә торам. Тиз, җиңел, теге на подъем очень легкий диләр, руш ырдыдагы. Әйе. Соклангыч рәхәт кешесең син, Альбина. Уңышлар сиңа. Рәхмәт бер итеп. Альбина Келдиярованың иҗатына, үзенә шәхсән сез нинди фикердә, нинди хисләр тантана итә гомумән бүген концерт барышында сездә? Альбинаның концерты бит инде бүген Башкортстан кызы дип атала. Ысынлап та Альбина безнең Әбиел районының горурлыгы, хазинаһы гына түгел, ул тотыш Башкортстандың шул хәтлем асыл бер кызы. Ул менә 2000 еллар башында бит инде Гәлсәр Хандугас проекты аша безнең күңелләргә үзенең шунда янып торган дәрте, моңы менән килеп инде лә үз урынын алды. Бүген инде Альбинаны Гәлсәр Хандугас дип түгел, Гәүһәр Хандугас дип әйтергә мөмкин. Уның менә тормышта ла, иҗатта ла үзенең кабатланмас кына юлы, үзенең генә халган хукмагы, шундай кабатланмас моңы бар. Һәм Альбинаны мин әйтер инем, күп кырлы талант ия, уның һөнәрләре күп. Ул менә моңлы йырсы гына түгел, ул бит инде
туган тел, һеҙҙең менә туган тел каналының алыштырғыһыҙ алып барыусыла, менә шулай уҡ үҙенә зауҡлы сәхнә кейемдәре теккән оҫта тегенселә, шулай уҡ махсус хәрби операция зонаһына барып, ир егеттәребеҙҙе үҙенең дәртле, моңло йырҙар менән ҡыуандырып ҡайтҡан ирекмән йырсыла. Шулай уҡ мин аны әйтер инем, менә беҙ Әбйәл яҡташтар ойошмаһы Өфөлә эшләп килә, ул беҙҙең бер саранан да ситтә ҡалмай. Ҡасан ғына әйтһәк тә, ул ваҡыт табып килеп итә. Шул хәтлем һәр ваҡытта ла ихлас, алсаҡ, кешелекле. Шуға күрә лә мин Альбинаны сәхнә кешеһе, ижад кешеһе, коллега булараҡ ҡына түгел, мин уны шәхес булараҡ та хөрмәт итәм. Шуға күрә лә мин уға киләсәктә лә асыштар, табыштар, балҡыштар теләйем. Уның ижад ҡомары һүнмәһен, һүрелмәһен һәм беҙҙе яңы йырҙары менән ҡыуандырып торһон. Альбина Килдияровна ҡотларға бүген аның ижады дуслары ашҡынып килгәннәр. Менә чираттағы безнең хеҙмәттәшебеҙ Альбинаның дусты Мирхат Гайсин. Хәйерле кистәр, Мирхат. Хәйерле кичләр. Без бик шат менә Альбинаның концертына килдек. Аның 20 йыл сәхнәдә, шушында юбилей концертында. Аллаға шөкөр, һәм инде нәрсә дип әйтәсе килә, без Альбина белән ижади дуслар, гомумән булай да дуслар, күршеләр дип әйтергә кирәк. Дин бистәсендә бер районда торабыз, һәм инде эшкә барсак та бергә бергә мәҗлесләренә бергә алып барабыз. Шуңа күрә инде аңарга уңышлар гына телим. Тукталып калмаска, үсәргә Алла бирсә, һәм инде бергәләп тә шулай матур итеп туган телдә бергәләп ижад итәргә, исәнлектә, саулыкта. Қадірлі тамашашылар, сәретіп кенә тапшыруы Альбина Килдиярованың концертында эшен дәвам итә. Сезнең ҡаршығыҙҙа Альбинаның бик яҡын дусты Эльза. Хәйерле кистәр, Эльза. Хәйерле кис. Мин инде сезне баядан бері күзәтеп торам, Эльза, сез шул хәтле булышасыз, Альбинаға йөгөрөп йөрисез аның артынан. Сезне ничә йыл дуслык бәйли? Беҙҙе инде 7 йыл үткәндер инде беҙҙең дуҫ булыуға. Нимәнән башланып китте был? Мин Эске эштәр министрлығында концерттар ойоштороп йөрөгәндә Альбинаға мөрәжәғәт итергә булдым һәм уны саҡырҙым. Ул оҙаҡ уйлап тормайынса, үҙенең ризалығын биреп, беҙҙең концерттарҙа шулай сығыш яһай башланы. Шулай итеп, инде беҙ уның менән аралаша башланыҡ. Сез яҡын дуслармы менә? Былай без сердәшче дуслар, яҡын дуслар. Әллә инде менә матур гына танышлармы, аралаша торган гына кешеләрме соң? Юҡ инде, ваҡыт үтә килә, беҙ шул хәтлем яҡын дуҫтарға әйләндек. Бөгөнгө концертына ла мин аныға билет һатыу менән дә ярҙам итәм. Артистәргә ашһыу әҙерләү менән дә ярҙам итәм. Бөтөн яҡтан мин аны поддержать итергә тырышам. Хатта психолог булараҡ та матур-матур һүҙҙәр дә әйтергә тырышам. Шулай итеп, мин аның инде яҡын дуҫтарының береһе тип, матур итеп, рәхәтләнеп, иркен итеп әйтә алам. Субханалла. Әйтегез әле, Эльза, менә дуслар, дус турында башка кешеләр белмәгән ниндер яҡшы сифатларын да беләләр, ниндер сәләтләрен дә беләләр. Менә гомумән сез Альбинаны ничек хөрмәт итәсез? Нинди сифатлары белән соҡланасыз айырыуса? Альбина ул шул хәттем эшсән, ул беҙҙең башҡорт бал ҡорто һымаҡ. Инде ниндәй эшкә тотонһа ла, ул менә шулай кеше, ул шул эшен төпләндереп, аҙағына тиктеп башҡарырға ярата. Күреп тораһығыҙ, матур-матур костюмдар да тегә. Ул бит шуның осона барып сығыр өсөн төнө буйы тегеп сығырға может, тип әйтһәң дә була инде. Шулай ул ныҡ эштән ҡыҙыҡай. Кеше булараҡ тағы нинди сифатларын сез дус булараҡ ассызыҡлап китер идегез? Ул үҙе шул хәтлем ябай. Уға инде килеп берәй ярҙам һораһаң да, ул һиңә бер ҡасан да яҡ тип әйтмәй. Ул килә, һиңә ярҙамлаша, бергә шулай тормош ҡорғанда, инде дуҫлашып йөрөгәндә, хатта ул мына миңә абойҙар да клей итешкән ваҡыттары булды, шунда ярҙам ла тейеп тора. Ул инде миңә тоже әйтһә инде, әйҙә шулай ярҙамлаша, былай тип, мин дә уныға ярҙамға йүгерәм. Ул шул хәттем ярҙамсы, уның шул иң яҡшы сифаты тип уйҙайым инде. Сәретіп кенә тапшыруы Альбина Килдияровның концертында эшен дәвам итә. Илнур Рамазанов шулай ғалі матур итеп шығышын бүләк итте. Мин инде беләм, сезнең шулай ижады, матур, дуслык, сез бергә банкетларда алып барасыз. Сәретіп кенә Илнур, әйдә үзең уртаҡлаш әле, нинди дуслык бәйле сезнең Альбина Килдиярова белән? Альбина апа әйтеп әйтәм инде, сөнки беҙ аның менән күп сараларда бергә ҡатнашабыҙ, бергә сығыштар яһайбыҙ һәм без шуны күргәс, бөтә ерҙә бергә йөрөгәс,
Әйдә, Альбина апай, минең бер ярымда йырлап карайла, бергә дуэт дип. Һәм һөю алмалары йырын йырларга тиешнек, әмма без студияга килеп иткәс, тональность тура килмәне лә, һәм Альбина апайның тавышы тура килмәне. Һәм әйтәм, әйдәгез, һезнең йырда йырлап караек. Ул тиз генә каранла нинди йырдарым бар икән. Тиз генә ошо йырды тыңлатты. Мин һүзләрен тиз генә язып алдым да 5 минутта өйрәндек тә ошо йырды яздырдык. Һәм хәзер бу йырды без бөтә йырда йырлап йөрибез. Һәм безнең дуслык шулай, бергә төрле районнарга йөрибез, банкетларда ла йырлайбыз. Шундай хәл безнең. Күзләреңдә адаштым, ай-ай-ай-ай-ай, бар дөньямды оныттым. Альбина, менә шундай йомшаклыгың, шундай ихласлыгың сиңа тормышта комачаламыймы? Гомумән син еш алданасыңмы? Еш алданам. Моныһы дөрес. Шундай кешегә ышанусанмын. Кешегә ышанып барам һәм алданып та калам. Илаган вакыттарда була. Яшәгә килмәгән вакыттарда була. Шулай да үземдә көч табып, алданһаң бигрәк кыен бит ул. Бигрәк кыен алданһаң. Әгәр дә ышанып, һин шундай кешегә бөтен асык, үзем асыкмын. Шул минең етешһезлегем. Нык асык булуым, нык алсак булуым. Әдерәк уталрак булырга кирәктер дип уйлыйм. Тиз кичерәсеңме? Тиз менә сине рәнҗеткән, үпкәләткән кешеләрне син гафу итәсеңме, кичерә аласыңмы? Онытам да куям. Бер үпкәләнәм, шуннан соң онытам бит инде. Алактан шул кеше белән тагын привет дип үтеп китәм. Сәлам. Алактан анча бул мине алды алман әле ул. Без бит анымай һөйләшмәйбез. Менә шулай булган вакыттар була, мин онытам. Әле нишләп шундай халкым бар? Бу бит бик яхшы сифат. Бик яхшы. Аны бирмәйм мин. Шуңа да бәлки стресс та яткан булһаң, ул теге үзеңдең йөзеңә языла бит инде. Менә бит күптәр әйтә, һин наоборот яшәргәндән яшәрәһең дидер. Бәлки шулда тәхират итәлер. Синең холыкың шундый бик уңай сыйфатларга бай булуы дип әйтер инде мин тагы да. Әгәр дә уларда итләпми кайгырып йөрәһәм, бу дөньяда яшәү авыр булыр ине. Шуңа шундай сыйфаттарым булганга рәхмәтлемен. Альбина да белмидер, мин дә белмим, ничә ел аралашканыбызны, ничә ел дус булып йөргәнебезне, әмма дә ләкин безнең дуслык шундый ныклы диясем килә. Хәмидә Альбинага бары тик уңышларына теләп калам. Туктап калмасын иде, алга барсын иде. Иҗаты саекмасын, җырлары яңгырап торсын, яңадан яңа җырлары туып торсын. Мин аны бик яратам. Рәхмәт изгетлекләрегез өчен гүзәл. Алай да менә тамашачы буларак бүген күзәтәсез Альбинаның чыгышын, Найма концертын. Ничек сезгә гомумән тамашачы роле бүгенге көндә? Дөресен әйткәндә тирләп пешеп беттем, кулларым тирләп бетте, нервым читеп беттем. Мин әйтәм, әйбәт кенә җырласа ярар, әйбәт кенә басып йөрсә ярар. Менә шуны кайгырып утырам шул кадәр. Лучше мин сәхнәдә җырлыйм, чем зритель тамашачы булып утырам. Ул шул кадәр кыйр икән ул. Мин гомердә без бит артистлар концерт үзебезнең концерттан башка бик күп концертларга йөрергә вакыт юк. Гастрольләр булу аркасында бүген белмим, менә якын дус булганга шул кадәр дулкынланып, аның өчен икеләтә дулкынланып утырам. Альбина Килдиярованың бүген шундый матур юбилей тантанасы концертында үзенә нык итеп телисеп килгән 3 я 5 теләк. Ой, минең теләкләрем бик күп кенә лә. Бүген инде бер хыял тормышка ашты бит инде. Әсәйдәрмә башланган йырым булды. Киләһе алдагы тормышта инде үземә теләринем башырсана аткаланган исемен алып, тагы яңа үрдәр яулап, туктап калмаска эшләргә һәм эшләргә. Һәм Ходай насип итә инде берәй яхшы гына тормыш иптәше булһа, кияүгә сыгып китергә ризамын. Мин без дә сине шундый ышанычлы, акыллы кешене очратып, шулай матур итеп гаилә курып яшәүеңне телибез, барыбыз да, барлык тамашачылар да, хезмәттәшләрең дә, чөнки син чын матур хатын-кыз бәхетенә лаеклы хатын-кыз. Альбина Килдиярова, йолдызыбыз, йөзек кашыбыз безнең. Шундай матур, позитив дулкыннарда Альбина Килдиярованың юбилей концерты тамамланды, дусларым. Бүген монда сезгә вәгъдә иткәнемчә тапшырып башындагыча җырлы булды, моңлы булды, нурлы булды һәм Альбинаның үзенә генә хас ихласлык, энергетикасы тантана итте. Безнең белән булганыгыз өчен Туган тел телеканалының сертификат тапшыруын тамашачыларына мин тапшырның автор һәм алып баручысы Роза Хәйруллина сезгә чиксез рәхмәтләремне белдерәм. Һәр вакыт кәефләрегез күтәренке булсын, үзегез сау-сәламәт булыгыз. Имин матур тормышлар сезгә.